Кичке 9-нчы арты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кич, хәзер булачак темалар турында. Карапларны яңартырга, гитларны тикшерергә. 10% валового продукта это должно быть за счет туризма. Вот такую задачу надо ставить. Туризм буенча Идел буе федераль округы түрәләре утырышында нәрсәләр тәкъдим ителде. Айзат Шаймарданов. Өлкәннәрне белемле милекче булырга өйрәтәләр. Без проведения общего собрания. Есть решение собрания. Есть решение собрания. Собрание было проведено после моего обращения в прокуратуру. Торак коммуналь хуҗалыкны күзәтү төбәк үзәгендә бүген ачык ишекләр көне. Татарстанларны нинди сораулар борчыганын Рания Абдрахманова тыңлап кайтты. Урманнарны кырыган агачлардан чист тарталар. Кышлардан саклау буенча бик зур эш булып тора. Быел Татарстанда урманнарда күпме гектар кырыган агачлардан чист тартылачак? Шулпан Касымов белеште. Алар Зыя утрау шәһәрчегендә урнашкан ширкәүләргә, монда яшәгән кешеләргә сыклана. Благодарна организаторам, что они дали возможность мне увидеть это своими глазами. Многоликая Россия конкурсында җиңүчеләр Зия турында язсалар, нәрсәгә игътибар бирерләр иде. Бу хакта Алия Хайретдинова. Россиядә туризм буенча айрым министрлык булдырырга һәм безнең илгә аз вакытка килүчеләр өчен визаны бетерергә, туризмны үстерү өчен президент Рөстәм Миңнеханов шундый тәкъдимнәрен җиткерде. Бүген Россия президентының Идел буе федераль округындагы вәкаләтле вәкиле җитәкчелегендә Казанда махсус киңәшмә үтте. Монда 14 төбәк җитәкчеләре катнаша. Теплоходларны яңарту, гидларның белемен арттыру, көтелгән үзгәрешләр турында тулырак Айзат Шаймарданов. Идел буе төбәкләре җитәкчеләренә үрнәк күрсәтеп, Рөстәм Миңнеханов машиналарны үзе сынап карый. Монда урман кырларда да йөреп була торган УАЗиклар һәм туристларны ташыр өчен шәһәр автобуслары. Татарстан башка төбәкләргә үрнәк соңгы 10 елда Болгарга туристлар саны 11 тапкырга, Азиягә бөтенләй 50 тапкырга арткан. Быел республикада 3 миллион 700 мең турист булачак дип көтәләр, ләкин проблемалар да җитәрлек. Бүгенге теплоходлар совет чорын хәтерләтә, аларның күпчелеге ярты гасыр элек ясалган. Һаман да шулар йөри. Хәерле көн барыгызга, исәнмесез, хуш килдегез. Әлеге проблеманы Рөстәм Миңнеханов күтәреп чыкты. Аның сүзләренчә, круиз сәяхәтләре сыйфатын яхшыртып, туристларны җәлеп итәргә мөмкин. Моның өчен яңа теплоходлар кирәк. Хәзер Яшел үзәндәге Горький заводында Чайка теплоходы ясала. Түбән Новгородта Мостай Кәрим теплоходы суга җибәрелгән, ләкин моны арттырыр өчен яңа карап төзү эшен тәртипкә салырга кирәк. Стоимость строительства новых круизных и пригородных судов в России составляет от 100 миллионов до 2,5 миллиарда рублей. Необходимо рассмотреть возможность увеличения размера судового утилизационного гранта и максимального периода льготного лизинга для строительства круизных пассажирских судов. Очрашуда 14 төбәк җитәкчеләре елга сәяхәтен җайлау күбесенә яңа мөмкинлек ачар иде. Наличие единой судоходной системы. Бердәм карап юлы системасын булдыру бу бөек Идел юлы туристлык маршрутын тормышка ашырга ярдәм итәчәк. Бөек Идел юлы туристик маршруты турында аерым сөйләшәләр. Ул 7 шәһәр аша уза. Ростуризм аны халыкара дәрәҗәгә чыгарырга кирәк ди. И проект будет. Без кичкенә план булдырып эшләячәкбез, маркетингтан тыш кайбер аерым мәсьәләләрне хәл итәргә кирәк. Бу проект Россиядә дә, халыкара дәрәҗәдә дә көндәшлеккә сәләтле булырга тиеш. Моннан тыш Рөстәм Миңнеханов Россиядә туризм буенча яңа министрлык булдырырга чакырды. Бу гидларны аттестацияләргә, туроператорларга таләпләрен арттырырга мөмкинлек бирәчәк. Шулай ук Рөстәм Миңнеханов Татарстанга килүче туристларның 15% гына чит илләрдән булуын әйтте. Моның өчен федераль дәрәҗәдә виза бирүдә үзгәрешләр кертергә кирәк. Это электронная виза, точно вот решение. Ну и безвизовый въезд для тех стран, которые как бы для нашей страны не представляют какой-то угрозы, опасности. Я думаю, здесь мы вот с коллегами обсуждали. Әлеге мәсьәләләр Россиянең 2035 елга кадәр исәпләнгән туризм буенча стратегиясендә урын алыр дип көтелә. Айзат Шаймарданов, Адел Миндебаев, Яңа Гасыр каналы. Бүген Рөстәм Миңнеханов Ростуризм җитәкчесе Зарина Догузу белән очрашты. Алар республикада туризмны үстерү, инфраструктураны камилләштерү мәсьәләләре, шулай ук төбәккә туристлар җәлеп итү турында фикер алыша. Узган ел Татарстанга 3,5 миллион турист килгән һәм ел саен әлеге күрсәткеч 8%-ка арта.
Ташлама ул кайбер төбәкләр өчен каралган үстенлек түгел, дәүләтнең инвестициясе. Федерация советында Мәскәү белән төбәкләр арасындагы бюджетара мөнәсәбәтләрне тәнкыйтьләүгә ничек җавап биргәннәре бу хакта тулырак Реальное время интернет газетасыннан укыгыз. Без бу көннең башка яңалыкларына күчәбез. Идарәче оешма үз вазифаларын үтәмәсә нишләргә? Капиталь ремонт буенча тәрәзә куеп ишекне урнаштырырга онытсалар, кая мөрәҗәгать итәргә? Бүген торак коммуналь хуҗалыкны күзәтү үзәгендә шушы сорауларга җавап алырга мөмкин иде. Оешмада ачык ишекләр көне, аны өлкәннәр көне уңайнан уздыралар. Татарстанлыларны нинди сораулар борчыганын Рания Абдрахманова тыңлап кайтты. Вот эти камеры установили в рамках аппаратно-программного комплекса «Безопасный город» по документам. Лариса Габайдуллина әйтүенчә, янәсе алар бушлай куелырга тиеш була. Әмендагы торак төзелеш кооперативы рәисе камера өчен йорт фондыннан акча түләгән ди. Хәлне ачыклауны сорап Лариса прокуратурага мөрәҗәгать итә. Ответ прокуратуры. Менә прокуратура җавабы. Анда видео күзәтү системасы кую мәсьәләсе гомуми җыелышта хәл ителмәгән дип язылган. Аңа кисәтү ясадылар. Кооператив җитәкчесенең үз хакыйкате. Ул күпчелек камералар өчен тавыш бирде дип бара. Проблем нет у нас. Проблемаларыбыз юк, җыелышта бар да хәл ителде. Беркетмәдә программа буенча дип язылган иде, аның хисабына димәгән. Шуңа камерларны йорт фонды акчасына сатып алдык. Шулай да үз сорауларына җавап ала алмаган Лариса Габайдуллина бүген торак коммуналь белгечләр янына килде. Собственник считает, что Милекче финанс хуҗалык эшчәнлегендә хокук бозулар бар дип саный. Бу кооперативта аудит уздырырга киңәш иттек. Тик аны идарә үзе хәл итәргә тиеш. Ачык ишекләр көне буларак монда телефон аша да мөрәҗәгать кабул иттеләр. Проблемы, которые беспокоят людей, это... Торак коммуналь мәсьәләләр иң еш күтәрелә торган тема. Нигездә квитанциядәге бәя буенча киләләр. Идарәче оешмалар эшенә карата сораулары күп. Гомуми җыелыш җыйганда еш кына кагыйдәләр бозыла диләр. Буларны хәл итүнең юллары төрле. Торак инспекциясына хәбәр итү, милекчеләр белән очрашу, аңлату. Бүгенге чараның әһәмияте өлкәннәргә өстәмә белем бирү. Бүгенге очрашуларны белемле кулланучы мәктәбе федераль проекты кысаларында оештырдылар. Торак коммуналь хуҗалыкны күзәтү төбәк үзәге инде 5 ел дәвамында эшли. Шушы вакыт эчендә алар 7000 якын мөрәҗәгать кабул иткән. Нигездә Татарстанлыларны төрле юридик мәсьәләләр һәм торак коммуналь хезмәтләр өчен түләүләр борчый. Рания Абдрахманова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Министрлыклар беренче чиратта хәл итәргә тиешле мәсьәләләр исемлеген халык фикерен исәпкә алып төзиләр. Быел да Татарстанда шундый иҗтимагый проект башланып китте. Ул башкарма органнары өчен максат һәм бурычларны билгеләүдән гыйбарәт. Исемлеккә сәламәтлек саклау, мәдәният, спорт, яшьләр эшләре, мәгариф, социаль яклау, ягъни 6 министрлык кергән. Хәзер 2 атна дәвамында белгечләрнең фикер тәкъдимнәрен туплаячаклар. Киләчәктә алар буенча дәүләт хезмәтләре порталында онлайн сораштыру да уза. Әйтик, узган ел анда 22 000 кеше катнашкан. Сколько требований к формированию целей и задач, оно... Министрлыклар теге яки бу бурычларны ничек үтәүе ачык күренеп торсын өчен өстенлекле итеп экспертларга да халыкка да аңлаешлы 5-7 максат билгеләдек. Аларга ирешкәннәрме икәнен нәтиҗә ясагач ел ахырында белербез. Татарстанда урманнарны чистарта башладылар. Бу министрның махсус карары буенча эшләнә. Шул рәвешле кырыган һәм авыру агачларны алалар. Кискәннән соң хәтта өеп тә куялар. Казан янында гына 70% майдан чистартылган. Кырыган агачлар белән чүп-чар да җыела. Ел башыннан урманда чүп ташучыларга карата инде 25 беркетмә төзелгән. Рамил Халиковны урманның санитары дияргә була. Ул гомер буе әлеге өлкәдә эшли. Бүген алар кырыган агачларны кисәләр. Чүпләрдән алындырабыз инде. Урманда чүп. Санитар состояниедә начар була бит чүптән. Һавасы яхшы булсын өчен. Урманнарны кырыган агачлардан арындыру эшләре 19 сентябрьдә башланды. Шәһәр тирәсендәге 800 гектар мәйдан чистартылган. Татарстан буенча 4400 гектар урман массивлары җыештырылырга тиеш. Бу инде безнең урманнарның санитар халәтен кырткычлардан инде бит инде без алабыз кырыган агачларны, авырту агачларын кырткычлардан саклау буенча бик зур эш булып тора. Шулай ук инде янгыннан саклауга бик ярдәм итә. Киселгән агачларны менә шулай бер күчкә ияләр, алар биредә чиреп ашламага әйләнәчәк. Сүз уңаеннан менә бу зурларын кирәк кеше килеп тиеп тә китә ала. Иң мөһиме артларыннан чисталык калдырсыннар иде ди урманчылар. Илдар Кәлимуллин якында гына яшәгәч урманга йөр чыган ди. Бүген дә көннең җылы булуыннан файдаланып саф һава сулап йөри. Күрәм, что урманда мондагы малайлар чистарталар, авыл яшьләре, авыл кешеләре чистартмый, газ керү сәбәпле. Быел шәһәр яны урманнарыннан ярты ел эчендә 350 кубометр чүп-чар чыгарылган, якынча 50 КАМАЗ машинасы. Калдыкларны төнлә килеп аударалар, шуңа аларны тотуы авыр диләр. Иртәгә бөтен Россия буенча агач утырту көне. Акциягә һәркем кушыла ала. Барлык мәгълүмат республиканың урман хуҗалыгы министрлыгы сайтында. Чулпан Касыймова, Алмаз Зиятдинов, Яңа Гасыр каналы.
Котырган түлке Тукай районының Октябрь бүлек авылына 2 айлык мәшәкать калдыра. Монда Татарстан президенты карары белән карантин кертелде. Хәзер биредә йорт хайваннарын сату алу, аларны читкә чыгару тыела. Шулай ук кыргый җанварларны ауларга һәм шикле терлекне чалырга да ярамый. Гомумән быел Татарстанда котыруның 14 очрагы теркәлә. Тукай районында түлке авыл янында табылган. Лабораториядә тикшергәннән соң авыруы раслана. Белгечләр сүзенә караганда, соңгы 4 елда хайваннарның котыруы кимегән була, әмма куркынычсызлык чараларын барыбер үтәргә кирәк диләр. Бешенство йогышлы бик куркыныч. Күбрәк чиракта ул дикий хайваннардан күчә инде, төлкеләр в основном. Бу төлкеләр идәге хайваннарны тешләргә булдыралар. Шуңа күрә дә инде һәр кеше белергә тиеш, үзләренең хайваннарына вакытында вакцинация ясарга тиешләр. Сез хәбәрләр программасын карыйсыз салдагы минутларда. Ул техник спорт түрегенә түгел, тәрбия чарасы да. Миңа кызык, что анда иргә радиошарга ирешен. Картингтагы нечкәлекләр турында Илдар Сафиуллин. Аса, әби бабайлар баса. Балкыш фестиваленең иң моңлы җырларын Фәйрүзә Мәҗитова тыңлады. 14 октябрьдә Татарстанда һәм Россиянең 20 төбәгендә аналог телевидение эшчәнлеге туктала. Бүген премьер-министр Алексей Песошин цифрлы телевидениегә күчү буенча киңәшмә уздырды. Элемтәдә республиканың барлык районнары, хәзер бездәге 157 авылда цифрлы телевидение юк. Монда 12 меңнән артык хуҗалык хисаплана, аларга иярченле спутник телевидениесе яки IPTV-га кушылырга кирәк. Яңа формат тамашачыларга 20 федераль каналны бушлай һәм югары сыйфатта карау мөмкинлеген дә бирәчәк. Моның өчен телевизорның яңа зарур яки махсус җайланма сатып алырга кирәк. Халыкка ярдәм итү өчен 2000 волонтер җәлеп ителә, аз кирәмләргә компенсация да каралган. Гап-гади каләм, микрофон һәм камера ярдәмендә алар Россиядә яшәүче милләтләрне дус һәм тату яшәтә, гореф-гадәтләрне саклый һәм мәдәни мирасны киләчәк буынга җиткерә. Бүген Казанда Многоликая Россия конкурсында җиңүче журналистларны игълан иттеләр. Тантанадан Айгөл Бәдретдинова. Киемнәрдән төсле тамаша, төрле телләрдә җыр һәм биюләр, җиңүчеләрне тәбрикләү тантанасы да күп милләтле Россия кебек үк бай төсмерләрдән башланды. Хөрмәтле коллегалар, кунаклар, дуслар, мин сезне күрергә бик шат. Бу безнең зур бәйрәмебездә 1234 работы. Представлено 56 регионов. Это огромная, большая ответственность для жюри. Но в то же время очень такая хорошая, заводная, увлекательная работа. Быел иҗади эшләр чыннан да күп һәм күп кырлы 56 төбәктән 200 гариза килә. Алар үз төбәкләре, милли гореф-гадәтләре, толерантлык сәясәте һәм Россия халыкларының мәдәни байлыгы белән таныштыра. Иң үзенчәлекле тапшыруларның берсе Дагыстаннан асылга кайту телепроекты. Алар бүген гран-при отты. Дагестан, город Махачкала. При выборе неправильной тактики есть вероятность проиграть. Подумал, что будет быстрее, если каждый по одной соберет. Реалити-шоуда яшь кызларны борынгылар яшәгән чорга күчерәләр. Шул рәвешле алар йолаларны өйрәнә. Надевали ту одежду, которую носили наши предки. Они устраивали быт, они сталкивались с какими-то трудностями. При этом не было никаких достижений научно-технического прогресса. Сәхнәгә безнең телеканал журналистлары да менә Семтней тапшыруы һәм әдәби музыкаль редакция коллективлары 3нче урында. Алар Татарстанның абруйлы шәхесләре тормышын күрсәтә, шулай ук башваткыч тапшыру аша республикабызда яшәгән күп милләтле халыкларның гореф-гадәтләрен җиткерә. Ватандашлар проекты ул коллектив эш. Һәм бу безнең коллективны эшен бәяләү дигән сүз. Һәм миңа бик тә шатны. Безнең тапшыруда бары тик татар милләтеннән булган катнашучылар гына түгел, Татарстанда дус, тату, бердәм булып яшәүче, татар телен белүче, әлбәттә, башка милләтләрдә катнаша. Төмән өлкәсеннән Анна Наумова бүтән бер төбәктә дә булмаган йола хакында Кызыл Йылдыз газетасына язып 3нче урынны яулый. То есть всего две деревни в России, в которых сохранился данный обряд. А из чего он состоит? На что он похож? Этот обряд состоит перенос иконы. То есть на Рождество каждый год жители переносят икону Воскресения Христова. Бүләк фонды быел 1 820 000 сумчыларны 500 меңе гран-при алучыга. Иң җаваплы һөнәр ияләре өчен куйган хезмәтеңне шулай югары бәяләүләре дә аеруча кадерле. Айгөл Бәдретдинова, Александр Лобанов, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы. Бу тантанага кадәр дә бөтен Россиядән җыелган журналистлар вакытны бушка уздырмады. Иртән алар Зөя утырау шәһәрчегенә кузгалды. Мондагы һәр һәйкәл турында аерым тапшыру төшереп булыр иде диләр. Әйләнеп кайтырлармы? Алия Хәйретдинова үзләреннән сорады.
Скажите, пожалуйста, это белая глина, да? Да. Махачкаладан килгән Нәзирә Алиева шүлмәк ясауга мөкиббән зәңгәр пәлтәсен дә жәлләми. Многоликая Россия конкурсында ул 19-нчы гасырдагы Дагыстан турындагы тапшыруы белән катнаша. Каждый раз, когда ты ездишь в новые места, ты... Каягына барсам да туган җирем күз алдында. Дагыстан белән чагыштырып йөрим. Охшашлык байтак. Шул ук һөнәрчелекне алсакта. Пермь өлкәсеннән Наталья Калинина балчыкны кыздырып ясалган уенчыклар сайлый, көйләренә моңлана. Здесь как будто сходится очень много. Тылсымлы җир бу. Монда юллар, кешеләр хәләте, язмышлар чорналышы сизелә. Зия утрауына килгән кунаклар аның тормышы белән генә кызыксынып калмадылар, бераз иҗат итеп тә карадылар. Мәсәлән, бәхет догаларына менә шундый тамгалар салдылар. Иван Грозный Казанны алыр алдыннан гыйбадәт кылган ширкәүләр, төрмәләр, шаң тавышы. 1 сәгатьлек экскурсиядә 5 гасырлык тарихны белеп булмый, кабат киләбез диләр. Бәлки киләсе проектлары Зия турында булыр. Если я бы делала проект... Мондагы кешеләр турында язар идем. Миңа алар бик серле булып тоелды. Я думаю, что город... Зия үзе айрым бер герой була ала. Аның кеше үз сүзлеге сизелеп тора. Люди, живущие здесь... Монда кешеләр һәйкәл эчендә яшәгән кебек. Шунысы белән дә бик кызык. Многоликая Россия конкурсы беренче тапкыр 2006 елда уза. Аның төп максаты төрле милләт мәдәниятенә, гореф-гадәтләренә ихтирам хисе уяту. Зиядән Алия Хайретдинова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Шаян ТВ Сәйлән Нәрҗия бу елларда балалар телеканалында Сәйлән телевизион музыка фестиваленең 2нче этабын күрсәтә башлыйлар. Анда катнашырга 1000нән артык гариза килгән була. Ярым финалга нибары 16 малай һәм кыз үткән. Проектның алдагы туры әнә шулай яхшы кәеф белән башланып китә. Берничә атна дәвамында Шаян ТВ каналы сайтында тамашачылар тавыш бирде. Катнашучыларның 16-сы хәзер телевизион этапка үтте. Безнең игә съемка килде һәм без анда мин анда фортепиано уйнап күрсәттем, җырлап күрсәттем. Яктырткычлар уты, дәртле музыка һәм биюләр. Җырчылар сәхнәдә жюри каршында имтихан тоткан арада туганнары күрше бүлмәдә алар өчен җан атып тора. Яшь йолдызлар да каушауларын яшерми. Бераз гына каушадым. Мәтрүшкәләр талы-талы туган авылым. Проектның шартлары буенча бары тик татар телендә генә җырларга ярый. Катнашучылар халык классик җырларга өстенлек бирә. Катнашучылар вокал, бию, актерлык осталыгы сәхнәдә үз-үзеңне тоту буенча мастер-классларда катнашачак. Яшьләрнең талантларын күрәсе килә беренчедән. Аларга, ачыларга, аларга ярдәм итәсе килә. Безнең 1 ел дәвамында беренче этап дәвам итте. Без 1000гә якын гариза кабул иттек һәм шушы 1000гә якын гаризадан нибары 16 катнашучы гына икенче этапка үтте. Яшь җырчыларны жюри әгъзалары сәйләннәр белән бәяләячәк. Әле ярыш моның белән генә бетми. Финалга бары тик 8 җырчы гына үтәчәк. Айсу Нигъмәтҗанова, Яңа гасыр каналы. Алар сафында хәзер 80 мең кеше. Бүген республиканың иң яшь йөрәкле фестивале Балкыш йолдызлары Казанда зур концерт бирде. Өлкәннәр үзләре дә Ленин мәдәният үзәге сәхнәсен кыздыра. Балкыш фестиваленең иң кызыклы мизгелләре Фәрүзә Мәҗитова материалында. Кулларында Тальян гармон, 20 егет 4 кыз. Кукмараның Баламишкин ансамбле бу. Концерт сезонын башлаганнар. Бүген Казанда. Көнне-төнне ялгап, беренче урынга тырышабыз. Өйдәге эшләр ничек тора? Өйдәге эшләр көтеп тора. Пока хатыннар эшләп тора. Баламишкин Балкыш фестивале лауреаты. Өлкәннәр көне уңаеннан ветеран артистлар Ленин мәдәният үзәген кыздыра. Бүген сәхнәдә Балкыш фестиваленең төрле елларда җиңүчеләре чыгыш ясый. Алар арасында профессиональ җырчылар да, биючеләр дә юк. Барысы да үз эшчәннәр. Балкыш 7 ел элек башланып 80 меңгә кадәр кешене җыйган. Ел сайын катнашучылар орта ди оештыручылар. Сәхнәдә икенче сулыш ачыла. Таяк белән килгән әпәең әйеме сәхнәдә таяксыз рәхәтләнеп йөри. Әле движениеләр ясый, хәрәкәт ясый. Биектаудан Галия апа Камалованы хәзер җырларга кая гына чакырмыйлар. Сәхнә күлмәкләре тектерергә уйлый. Иң беренче халык синең күлмәгеңә карай, киемеңә карай, аннан соң үзеңнең синең төсеңә карай. Авыл районнарда Балкышка дип коллективлар оеша, түгәрәкләр эшли башлаган. Сәхнә яратучылар безнең ветераннар арасында бик күп кешеләр, шуңа күрә алар җырлыйлар да, биеләр дә, төрле сәләтләрен күрсәтәләр. Тиздән яңа фестиваль башлана. Ул башта районнарда, аннары зона шәһәрләрдә узачак.
Фирүзә Мәҗитова, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Галескар Камал исемендәге театр 114-нче сезонны ачты. Алар елда нидер уйлап чыгарырга тырыша. Быел тамашачыга файдалы ачылыш киче әзерләгәннәр. Аны туры эфирда социаль челтәрдә бер юлы 4 урыннан карап булды. Моның өчен театр бинасында 5 заманча камера эшләде. Камералар фойеда, сәхнә артында, грим бүлмәләрендә һәм сәхнәдә үк урнаштырылган иде. Өйдә утырып та Галескар Камал Татар дәүләт академия театрын сөючеләр бүгенге күңелле киче мөхитенә күмелә алды. Сезонны театр гадәттәгечә Зәңгәр шәл спектакле белән ачты. Инде 114-нче тапкыр Камал театры залында аншлак. Kütüp aldım. Bik Hamam Bakşa'da buldum. Bak koykaç. Mine Zəngər şəlgə kildim. Teatrda bir yaratıb kiləyimiz, yaxşı keyif bilən kildik. Zəngər şəlinə qarağanımız var? Yox, Zəngər şəlinə qarağanım yox idi birinci qat. Мақсатлары Татарстан президенты кубогын яулау. Казанда самбо буенча халыкара турнир бара. Татарстан президенты кубогы өчен көч сынашырга 20 илдән иң көчле спортчылар җыелган. Медальләр өчен 27 үлчәм авырлыгында көрәшәләр. Иң көчле һәм җитез 200 спортчыны Раиля Вәлиуллина күреп кайтты. Күз ашып йомганчы көндәш келәмдә Анастасия Валова самбо белән инде 18 ел шөгыльләнә. Нидерланд кызын җиңәргә дә тәҗрибә ярдәм итте ди. Узган елны бронза медаль алган идем, шуңа да быел финалда җиңү яулау төп максатым иде. Нидерландта дзюдо нык үсеш алган, самбода да калышмыйлар. Шуңа да беренчелекне алу икеләтә шатландыра. Әрмәнстан, Германия, Беларусь, Италия, Кытай, Франция һәм башка илләрдән тәҗрибәле самбочылар чыгыш ясый. Акжол Балтабаев, мәсәлән, Казахстандан яклый. Сейчас чемпионом мира прошлого года. Келемдә узган елның дөнья чемпионы белән көч алыштым. Техника ягыннан көндәшем миннән остарак булып чыкты. Шулай да күңелемне төшермим. Бу алда тагында ныклап әзерләнергә этәргеч кенә. Турнирны республика инде 3нче тапкыр кабул итә. Мартта Россия күләм ярышлары үсә. 2016 елда Казанда үткән Европа чемпионаты самбо тарихында иң шәбе булып кирип калган. Җиңүчеләр арасында үзебезнең Татарстан егетләрен күбрәк күрәсе килә. Һәм әле менә фикер кирде, үзебезнең милли көрәштәге батыр егетләребезне дә бирегә келәмгә чыгарып карарга. Алар үзләрен ничегрәк тотарлар иде микән? Сейчас уже больше 120 стран. Хәзер самбо белән 120 илдә шөгыльләнәләр. Кайберләре берничә ел элек бу спорт түреннән бөтенләй ерак иделәр. Шул сәбәпле көндәшлек тарта. Башкалабызда узган вакыйга тиздән Кореяда булырга тиешле дөнья чемпионатына кадәр әзерлекне тикшерү чарасы. Җиңү яулаган спортчылар халыкара класста спорт мастеры исемен яулау мөмкинлегендә алачак. Раиля Вәлиуллина, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Машиналары кичкенә җиңәргә омтылышлары зурларныкыннан да ныграк. Бүген Казанда картинг буенча Татарстан күләмендәге ярыш үтте. Автомобиль спорты федерациясе кубогына узучы ярышларда 223 бала катнаша. 6 яшьтә машина белән идарә итеп, юлдагы хәл өчен җаваплылыкны үзенә ала белгән яшүсмерләр белән Илдар Софилин аралашты. Олар аяклары педальгә җитә башлауга картинг белән шөгыльләнә. Монда хоккейдагы кебек бала никадәр иртәрәк башлый, шул кадәр отышлырак. Буыннар да зиһендә техника белән идарә итү алымнарын тиз үзләштерә. Кәрим Балтачтан буаның республика күләмендәге беренче старты. Трассадан чыгып очкан чаклар булса да, бу спорт төре якын аңа. Миңа кызык, что анда иргә рәхәт ярышырга ирешен. Излек, зур тизлектә адреналин, шуңа кызыксыны бирәләр. Бик күпләр әлеге спорт төрендә хатын-кызларны җитди көндәш түгел дип ялгыша. Чаллыдан Елизавета узышта сәгатенә 120 км тизлек белән җилдерә алам ди. Бу спортны сайдавы аңлашыла, әтисе картинг буенча тренер. Вообще родители хотели мальчика. Әти әнием мин туганчы малай көткәннәр. Бәлки шуның йыгынтысыдыр. Техникага гашыйкмын. Балалар узышып кына калмый, техниканы сүтеп җыярга да өйрәнә. Узырга да кирәк. Бәрелмәскә дә кирәк. Башкалар да сине бәрмәсен. Юлны да кыскартмаска кирәк. Бөтен нәрсә менә бер кичкенә баланың башында булырга тиеш. Нәкъ менә шунда роль артына килеп утыргач ук баланың фикерләү сәләте яхшы, ул тизрәк уйлый башлый һәм аның кылган гамәлләре өчен җаваплылык барлыкка килә. Белгечләр фикеренчә, техник спорт төре белән шөгыльләнгән балаларның фикерләү сәләте яхшырак була. Гомумән, зур җиңүләргә ирешүдән тыш бүгенге техника заманында картинг иң кирәкле һәм файдалы спорт төрләренең берсе булып санала. Катнашучыларның яше 7дән 17гә кадәр 40ка якын команда. Төп максат чемпионнар әзерләү генә түгел, иң мөһиме балалар юлда дөрес йөрергә, башкаларны хөрмәт итәргә өйрәнә. Илдар Софиуллин, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы.
Бүгенге менә шундый хәбәрләр иде. Уңышлар сезгә һәм әлбәттә Яңа гасыр каналында гына калыгыз. Гүзәл Уразова, Ильдар Хакимов сезнең шәһәрдә. 4 октябрь Ижевск, 5 Пермь, 6 Екатеринбург, 7 Челябе, 8 Төмән, 9 Тобольск, 10 Нижневартовск, 11 Нефтьюганск, 12 Ноябрьск, 15 Сургут, 16 Нягань. Хочешь получить «Ладу» за наличный расчет выгодно? Тогда тебе в автоцентр «Парус». В доме моем случилась беда. Мыши гуляли туда и сюда. Тогда приобрел я клей «Котофей» и за неделю поймал всех мышей. Война с тараканами. Серия средств «Блокбастер». Победа будет за вами. Хочешь «Ладу» по программе «Трейд-ин»? Пожалуй, лучший трейд-ин в автоцентре «Парус». ОАО «Сетевая компания» предлагает присоединение к электрическим сетям через интернет. Зайдите на сайт gridcom-rt.ru и оставьте заявку в личном кабинете. gridcom-rt.ru. Удобно, быстро, надежно. Медицинское оборудование и материалы, конференции для медицинских работников, консультации специалистов на Казанской ярмарке с 9 по 11 октября. Глобальное снижение цен в автоцентре «Марка» на Чуйкова. Новый Nissan Qashqai от 1 миллиона 120 тысяч рублей. Звоните 4 пятерки 3 единицы. За шубой на Новоторжскую ярмарку. Все в Казанский ЦУМ с 9 октября. Выставка «Эстетическая медицина и косметология» на Казанской ярмарке с 9 по 11 октября. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфир үз эшен хаватырышы белән дәвам итә. Күптәннән яңа аш бүлмәсе турында хыялланасызмы? Сыйфатлы вакытында эшләнелгән һәм 20% ташламалы аш бүлмәсен алырга теләсәгез, Данил Майстер шалтыратыгыз. Данил сызык master.rf. Телефон 267 166. Яндекс погода сервисы мәгълүматы буенча көньяк чыгыш. Бөгелмә баулы азнакайда булытлы. Яум-төшемнәр булмый. 19 градус җыла. Төньяк чыгыш. Түбән Кам ярчалы Алабугада булытлы. Урны белән яңгыр булу ихтимал. Температура 19 градус. Төньякта. Октаныш, Әгерче, Менделеевскида яңгыр яучак 19 градус. Төньяк-көнбатыш Орча, Кукмара, Балтачта сүрән көн көтелә. Яңгырлы, җылылык 18 градус. Көньяк-көнбатыш Болгар, Бой, Чүпрәледә шулай ук яңгыр көтелә. Температура 17 градус җыла. Үзәктә, Чиста, Мамадыш, Әлмәттә синоптиклар бераз яңгыр вәгъдә итә. 19 градуска кадәр җылы көтелә. Алда көннәрдә дә ләни үзгәрешләр көтелми. Температуралар бераз түбәнәя. Хәтфә яфрагы экстрактыннан ясалган Гиделикс ютәлдән котылырга ярдәм итә. Бөтен гаилә өчен Гиделикс ютәлне йомшартырга булыша һәм спазмнарны киметә. Сиропны яңа туган балаларга да эчәргә була, чөнки ул спиртсыз һәм шикәрсез. Кем бездә барлык лайкларны җыячак, ә безне ютәл шитләтеп үтә. Натураль хәтфә яфраклар кушылган Гиделикс препаратын сабыйларга да кабул итәргә ярый. Гиделикс дәвалый, ютәл башка янамый. Пациентларны умыртка авырулары белән еш кына хирургка юлыйлар. Минем умыртка бүсерен алдылар инде. Һәм янә барсы да кабатлана. Арка авырта. Көч хәл белән йөрим. Кабат операциягә юллыйлар. Миңа нишләргә? Доктор Ост медицина үзәгендә дәвалау өчен операция урынына алдынгы технологияләр кулланыла. Уникаль робот умыртка баганасын элекке хәленә кайтарга ярдәм итә. Бүсер, кан тамырларын һәм нерв системасын азат итеп, мөстәкыйль рәвештә үз урынына кайта башлый. Авыр түбәдә хәрәкәтләнү җиңелләшә. Доктор Ост физраль шелтәренең медицина үзәге операциясыз һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 10 меңгә конышчырак операциясыз дәвалана. Башкалабыз Казанда да яңгыр булу ихтимал. 15 градустан 17 градуска кадәр җылы. Көньяктан көчле җил. Атмосфера басымы нормада, һаваның чагыштырмача дымлылыгы югары. Җирнең магнит кыры тыныч түгел. Үзегезне саклагыз.
Органик игенчелек клубы өлкәннәрне бәйрәм белән котлый. Һәм октябрь айында барлык орлыкларга өстәмә 10% ташлама бүләк итә. Яшьлек метро станциясе Декабристлар урамы 154-нче йорт белән Җиңү проспекты станциясе Зорге урамы 57-нче йорт адреслары буенча рәхим итегез.